Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Эльмира Шарифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада тарих кайтавазы, репрессия курбаннары истәлегенә чәчәкләр салынды. Көзге чакырылыш дәвам итә. Бүтән союз Лениншыл комсомол көне быел да районда зурлап билгеләнеп үтте. Бу һәм башка яңалыклар хакында тулырак мәгълүмат биреп үтәбез. Бу атнада 2 депутат, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадеев һәм Россия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягафаров халыкны кабул итте. Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсендә депутатларга төрле сорау-гөзерләр белән 2 дистәгә якын азнакайлы мөрәҗәгать итте. Сораулар арасында җирле көнкүрешкә кагылган мәсьәләләр дә, федераль дәрәҗәдәгеләре дә бар иде. Депутатлар һәр сорау үтенечне өйрәнеп, анализлап, мөмкинлектән чыгып ярдәм итәргә вәгъдә бирделәр. Россия Кораллы көчләр гаскәренең хәрби хезмәтенә көзге чакырылыш дәвам итә. Шушы көннәрдә генә азнакай егетләрен армияга тантаналы озату булды. Улларын, сөйгәннәрен, якыннарын солдат хезмәтенә озату өчен хәрби комиссариатка әти-әниләре, туганнары килде. Район башлыгы Марсель Шайдуллин, хәрби комиссар Рәдиф Камалиев, дин әһелләре чыгыш ясап, изге теләкләрен җиткерделәр. Вам, нынешние призывники, завтрашние солдаты, хочу сказать, ребята, самое главное, время такое, что когда надо уметь учиться защищать свою родину, свою улицу, свой район, уметь стоять за себя. Сейчас на вооружениях имеется такая техника, которую надо знать, ей надо уметь владеть, им владеет человек. Самое главное, у меня к вам пожелание, научитесь владеть новой техникой, новым вооружением, служите, будьте здоровыми, чтобы вам достались хорошие командиры. И через 12 месяцев, живыми и здоровыми, вернулись на родные места, занимались тем, чем вам больше нравится в этой жизни, чтобы находились рядом с родителями. А вам, дорогие мамы, хочу сказать большое спасибо за ваших сыновей. Армия хезмәте җаваплычыр, аның таләпләре дә катгый. Биредә үзеңне дисциплиналы, түгел һәм җитди итеп күрсәтергә кирәк. Шуңа да гаскәри хезмәткә сәламәт, чыныккан, тәвәккәл, ныклы егетләрне сайлыйлар. Район башлыгы булачак солдатларга аларның әти-әниләренә рәхмәт әйтеп, егетләргә истәлекле кул сәгатьләре тапшырды. Вакыт бик тиз уза. 1 ел сау-сәламәт булганда сизелми дә үтеп китәр. Иң мөһиме, азнакайыбызның солдат егетләре армия хезмәтен уңышлы узып, туган якларыбызга исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Ә без сезнең белән горурланабыз. Сез чын ир егетләр, безне, илебезне саклаучы кыю солдатлар. 30 октябрь репрессия курбаннарын искә алу көне. Әлеге датаны азнакайда да билгеләп үттеләр. Бу көнне райондашлар репрессия курбаннары истәлегенә куелган һәйкәл янында очрашты. Әлеге чарада Марсель Шайдуллин да катнашты. Төрле елларда илдә барган сәясәт нигезендә административ тәртиптә репрессияләнгәннәрне тагын бер кат искә алу көне бу. Мөлкәтеннән, йорт-җиреннән мәхрүм ителеп, илнең тормыш итү өчен шартлары булмаган ерак төньяк һәм көнчыгыш төбәкләренә сөрелгән миллионлаган курбаннарның язмышын хәтердә яңарту көне. Шундый ветераннарыбыз бар. Без инде быел аларны чакырмадык, чөнки шундый пандемия вакыты бит инде, локдаун вакыты. Biz аларның һәрберсенә барып, өйләренә, аларга рәхмәт сүзләре әйтәбез. Шушы продовольственный пакетлар белән бирәбез аларга һәрберсенә. Шуңа күрә аларга инде аерым игътибар булырга тиеш, оешмалардан да, безнең тарафтан да без андый көннәрне онытырга тиеш түгел. Кызганыч, иң укымышлы, тырыш якташларыбыз сәясәт курбаннары булдылар. Без бүген аларны искә алабыз, диде социаль мәсьәләләр буенча район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев. Репрессиягә эләккән безнең иң укымышлы, иң алдынгы карашлы кешеләребез, менә алар шактый бүгенге көндә инде бездә 33 кеше калды, алар яшәп киләләр, аларның балалары бүгенге көндә. Чыннан да бер авыр вакытлар менә Марсыз дип китте. Ни өчен кулга алынган, нинди гаибе булган, менә шушларын да алар инде аңламыйча, акланмыйча алар бүгенге көнгә хәтле даже репрессия галләккән кешеләрнең исемнәре акланмаган кешеләргә хәтле бар. Менә аларны без инде онытырга тиеш түгел. Чыннан да тарих инде ул дөреслеккә барырга тиеш. Менә шушы дөреслекне без инде бүгенге яшь җитәкчеләр дип әйтергә кирәк инде. Шушларның төбенә хәтле төшеп, нигезен аңлап, без аларны инде
инде эшне алып барырга тиеш булабыз инде. Хәтер китабы мәгълүматларына караганда, Татарстанда 50 меңнән артык кеше репрессиягә дучар булган. Аларның 5 меңнән артыгы атып үтерелгән. Республикаларга, районнарга өстән күпме кешене репрессияләргә, кулак дип малын тартып алырга, сөргөнгә сөрергә разнарядкалар килгән. Рима Шергазина 8 айлык вакытыннан ятим кала. 1937 елда әтине эштән алып киткәннәр диде ул. Әнигә бик авыр булды инде, булган инде, дүрт бала белән ялгыз калгач. Бөтенләйен калдырып, бер мунчага алыштырып кайтканнар инде. Үткәнне һәм тарихны үзгәртеп булмый. Иң мөһиме, андый вакыйгалар киләчәктә булмасын. Кичә районыбызның берләшкән волонтерлар төркеме түгәрәк өстәл артында әңгәмә үткәрделәр. Аның төп максаты волонтерлык хәрәкәтен тагын да үстерү, хәйрия, игелек эшен тагын да алга таба дәвам итү. Түгәрәк өстәлне район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов алып барды. Кызыксынучылар аны җомга көнне безнең эфир аша 360 каналы аша карый алалар. Сакчыл производство нефть предприятиеләренең иң мөһим мәсьәләләренең берсе булып кала. Алдагы сюжетыбыз шуларның берсе хакында. Сакчыл производство комплекслы әзерлек һәм нефть кудыру цехында узган дәрес тренинг әнә шулай аталды. Аның максаты һәм гомумән цех турында мәгълүмат белән безне комплекслы әзерлек һәм нефть кудыру цехының җитәкче урынбасары Азат Вәлиев таныштырды. Наш коллектив обслуживает газосбор НГДО «Азнакаевнефть», «Баулы-нефть» протяженностью 350 километров. Также у нас есть 4 компрессорные станции, которые перекачивают газ. В коллективе у нас 60 человек. Это машинист компрессорных установок, операторы по сбору газа и слесаря по ремонту технологических установок. Сегодня прошло очередное занятие, которое провел Нутагуль Равиль. Эти занятия нам нужны. Это связано и с бережливым производством, и с охраной труда, и промышленной безопасностью, и персонала бесследно эти занятия не проходят. 40 минутка исәпләнгән өйрәнү дәресе сакчыл производствоның алымнары, кораллары, аларны нефть тармагында ничек итеп нәтиҗәле файдалану кебек сорауларны эшенә алган иде. Тренингта катнашучылар аннан күп кенә файдалы мәгълүмат алдылар. Данное мероприятие было проведено с целью донесения до наших работников бережливого производства. Мы рассматривали тему стандартной операционной карты, стандартизации, то есть насколько было доступно, столько объяснили. Монда эшләгәнемә 10 ел, Татнефть системасында 17 ел. В дальнейшем шулай эшләргә тырышабыз. Бик кирәкле информация. Без менә бу нигә җыелыштык, безгә бик ташлады Равил Расхатовичның сөйләве. Танда күбрәк үткәрсә шат булырык. Без аңлашылып сөйләгәндә ачык сөйләү дигән сыман яңа киләчәктә үзебезгә кулланырга эште. Комплекслы әзерлек һәм нефть кудыру цехы Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсенең иң мөһим тармакларының берсе. Производствода сакчыллык, хезмәтне яклау һәм башка җитди мәсьәләләр дөрес оештырылып хәл ителгәндә, цехның нәтиҗәле күрсәткечләре кимемәячәк. Идеологик мәгънәсе югалса да, 29 октябрь комсомол туган көн, яшьлеге ВЛКСМ белән бәйле яшьләрнең иң якын яраткан бәйрәме булып кала бирә. Бу чараны Азнакайда да бәйрәм иттеләр. Татнефть гамәви җәмгыятенең матди ярдәме белән төзелгән тирә-якны өйрәнү мөхите музеенда булып узган очрашу хакында тулырак алдагы сюжетыбызда. Бүгенге өлкән яшьтәгеләр ул чорны сагынып искә ала, чөнки аларның яшьлеге комсомол дәверендә үткән. Гөлзирә Мөхаҗиева бүгенге чарага Татшуган авылыннан килгән. Комсомолга алыныр өчен без бик тырышып укыдык, тәртипле булдык диде ул. Шалпа авылы мәктәбендә укытучы булып эшләгән елларын, шул чорда яшьләр белән төрле чаралар оештырган вакытларын искә алды. Нәкъ менә Шалпа авылы яшьләре мәктәпне тәмамлагач 1 ел колхозда калып эшләргә дигән инициатива белән районга һәм республикага чыккан булганнар. Ул елларны бик сагынам. Шул кадәр сагынам. Шул кадәр рәхәт итеп, күңелле итеп, яшьләр шаугыр килеп. Ул клубларда нинди мероприятияләр үткәрмәдек. Хәтта терлекчелек йортларында яңа еллар үткәрдек. Клубларда яңа ел кичәләр үткәрдек. Ул вакытта бит инде Камышлы, Ирекле, Балам бүләк барсы бер колхоз иде һәм Татшуган.
Илнең берничә буын гражданы, ягъни 200 миллионга якын кеше комсомол мәктәбен үткән. Бу ил тормышында үзе бер дәвер. Мондый көчле яшьләр хәрәкәте тарихта башкача теркәлмәгән. Азнакай районы авылларында иң беренче комсомол оешмасы Мәзгут авылында, соңрак 1920 елның 10 гыйнварында Тымытык авылында, ә инде 1 февральдан Мәлбагыш авылында оеша. Ул вакытта Әфган да бар иде. Башка вакыйгаларда барысында кичтек дип искә алды 1980-85 елларда район комсомол оешмасының беренче секретаре булып торган Мисбах Мәсәлимов. Карт кешеләр әйтергә яраталар бит. Яшьләр элек яхшы иде, хәзер үзгәрделәр дип. Яшьләр арасында мин хәтле аерма күрмим безнең илдә инде. Яшьләр ул вакытны да может күбрәк булгандыр. Патриотик воспитание ил турында бөтенесе дә дип әйтәм инде. Күп яшьләр бүгенге көндә тоже үзләрен яратып яшиләр дип күрәбез инде. Волонтер движениелары, аларның соғыш ветераннарына ярдәм итү. Әлеге очрашуда өлкән буын укучыларга комсомол тарихын, ул чорларда районда яшьләр башкарган үрнәк эшләр хакында сөйләделәр. Шулай ук укучылар комсомолның 100 еллыгына нәшер ителгән китап белән дә таныштылар. Кичә ахырында ветеран комсомоллар укучыларга кабатланмас яшьлек елларын хәтерләткән җырларын бүләк иттеләр. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Бүгенгә тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Зәңгәр экраннар аша сезгә иң җылы сәламнәребезне юллыйбыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Сездән килгән хатларны сезнең игътибарга җиткерәбез. Кадерле апабыз Ибрагимова Фәнзия Зәкәрия кызы 2 ноябрьдә үзенең гомер бәйрәмен 60 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Моңсу күзләргә ям өстәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы мизгелендә моннан нәкъ 60 ел элек Фәнзия апа Азнакай районының табигатьнең иң күркәм һәм матур урынында урнашкан Тырыш авылында Зәкәрия белән даимә гаиләсендә 6нчы бала булып дөньяга килә. Җәлил биздәсендә урта мәктәпне тәмамлый, хезмәт юлын Фәнзия апа каменщик булып башлый. 1982 елда Әлкәй авылы егетенә кияүгә чыгып, берсеннән-берсе булган 2 малай Ринат һәм Раулны алып кайта. Тормыш сикәлтәсез генә булмый диләр. Гомер юлында нинди генә авырлыклар очраса да, Фәнзия апа Тырыш авылында тугангадыр. Тырыш, чыдам кыз була, сынмый, сыгылмый. Bir эштә кайтып, икенчесенә китә. Фәнзия апабыз 2 улын чын кеше итә. Алай гына да түгел. Фәнзия апа әти-әнисен мәңгелек йортка озатканнан соң, төп йортны саклап калып, кыш уясында балаларын җыеп тоткан кебек, барлык туганнарын үз канаты астына алып, аларга бик тә ярдәм итеп яши. Наил абый белән бергә бик матур, зур йорт салып, төп нигезнең кадерен белеп, туганнарын җыеп, хәзердә туганлык җепләрен саклап тора ул. Кадерле апабыз, бүген гомер мизгелеңнең матур бәйрәме, хатын-кызның акыл туплаган асыл иң күркәм чоры. Син безнең зур терәгебез, киңәшчебез, ярдәмчебез. Алдагы гомер юлларыңны шулай сау сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үткәрергә язсын иде. Балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп озак яшә. Барысы өчен дә мең кат рәхмәт сиңа.
Син җирдәге һәр нәрсәгә гашык таңга, зәңгәр кичләргә. Син яшисең шундый матурлыкта, тагын бер ям өстәргә. Әйтерсең бүген әле син башлыйсың яши генә, керәсең атлап бары тик картлыкның яшьлегенә. Иң изге теләкләр белән апайларың Фәнис, Айгөл, Нәфис, Фаяз, Камилә, кодагыйларың Алыймас, Гөлчәчәк, Гөлназ, Радик, Камил һәм Раил котлады. Шушы матур бәйрәмегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Гомер бәйрәмнәрегез матур, мөбарәк булсын. Берәүләр яралый, берәүләр давалый. Кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү. Туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Суга түгел уңга, салып жайлы юлга. Туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән кешләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Туган нигеземнең яклап сайрар кошы. Китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә. Бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам. Арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә. Шул җилләрне тоям кайта китәм. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың. Син бар апам минем, син барсың. Алга таба экраннар каршына котлау тыңларга Залилова Алсу Мансур кызын чакырабыз. Азнакай районы Әсәй авылында туып, бүгенге көндә Азнакайда матур гомер кичерүче яраткан кызыбыз, тормыш иптәшем, туганыбыз Залилова Алсу Мансур кызының туган көне, 25 яшьлек күркәм юбилее. Яшьлек юбилее белән без аны ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Якты йөзле, тәмле сүзле, ярдәмчел, игътибарлы һәм ихтирамлы. Сайлаган һөнәре дә җир йөзендәге иң изге, мактаулы һөнәрләрнең берсе.
Азнакай шәһәренең 1нче мәктәбендә башлангыч сыйныф укучыларын укыта ул. Үз һөнәрен бик яратып башкара. Балалар да аны бик яраталар, бик тә хөрмәт итәләр. Кадерлебез, бүген гомер мизгелеңнең матур бер бәйрәме, асыл, иң күркәм чоры. Киләчәктә дә сәламәтлек, җан тынычлыгы, яңадан яңа куанычлар, мул тормыш телибез. Әрнү сагыш белмә, гел шулай шибәр бул. Изге дөньяның барлык рәхәтен күреп, Илдар кияүебез белән пар канатлы булып, сөеп һәм сөелеп, кызыгыз Язиләнең уңышларына сөенеп, күңелле итеп яшәргә Ходай насыйп итсен сезгә. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең. Бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Ходай биргән олы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр. Язмыш салган уртак юллардан иңне иңгә куеп үтүләр. Кояшлы көн телибез кызым сиңа, болытларны куып таратып, яшигәле алда гомер барда, бер-беребезне шулай яратып. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Илдар, әниең Зилә, Газинур абыең, апа-абыйларын һәм барлык туганнарын котлады. Гомер бәйрәмнәрегез матур, яшьлек бәйрәмегез котлы булсын. Алдагы җыр сезгә бәйрәм бүләге булып барып ирешсен. Sин иң кадерлем, бердән берем син минем. Ниләр генә бүләк итим туган көнеңә синең. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Йолдызлы иң зур галәмне, чәчәк аткан бар гөлне, әллә бүләк итәргәме бу тантаналы көнне. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Сине туган көн белән, синең бәйрәм, минем бәйрәм, гел шулай булса икән. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын, таңнарымның иң нурлысын, күңелемнең бар җылысын, бүләк итәрмен барысын. Җырларымның иң моңлысын,
боласың, таңдарымның ең нұрлысың, гүрләп битәрмен барысын. Киләсе котлаубыз Әхмәт Шина Алия Наил кызы хөрмәтенә булачак. 1996 елның 31 октябрь көнендә Наил белән Әлфия гаиләсендә 3нче бала булып, абый апасына сеңел, әти-әнисенә куаныч истәп, кыз бала дөньяга мин тудым диеп аваз сала. Аңа Алия диеп матур исем кушалар. Балачак еллары сизелми дә үтеп китә. Алия урта мәктәпне, югары уку йортын тәмамлый, хезмәт юлын Әлмәт шәһәрендә дәвам итә. Яшьлек мәхәббәте Азат белән озак еллар дуслашып йөргәч, бу елда матур итеп туйлар ясап, гаилә коралар алар. Кызым, күз нурым, якты йолдызым минем, сине чын йөрәктән шундый матур яшьлек юбилеең белән кайнар котлыйм. 25 яшь хатын кызның иң мөлаем, иң өлгергән, иң гүзәл чоры. Шушы мизгелләрнең тәмен тоеп, тормыштан ям табып, зифа буең, ғрур башыңны бер дә имешә, янәшәңдә ныклы терәк тоеп, тагында зурырак юбилейларга, зурырак уңышларга белән омтылырга сиңа насыйп булсын. Күзнең илаһи матурлыгы синең яшьлек матурлыгыңа, синең шат елмаюың күктәге йолдызлар балкуына тиң. Синең яшьлек дәрте ташып торган чагың, шуның өчен һәр минутның кадерен белеп, дөньяга сөенеп, күңелсезлекләргә юл бирмичә, куанып яшәвеңне телимен. Ходай сиңа сәламәтлекнең ныгын, шатлыкларның чиксезен, мәхәббәтнең мәңге сүнми торганын бирсен. Кияү белән бергә тигезлектә тәүфиклы балалар үстереп, әти-әниләреңне, туганнарыңны хөрмәт итеп, озак, саф мәхәббәттә янып яшәвеңне телим. Бәхет бит ул бары сезнең кулда, гомер буе аны саклагыз. Бер-берегезне бары яклагыз, нинди генә авыр чаклар булса да. Чын хатын-кыз бәхете сиңа, кызым. Күктә йолдызлар атып, Кояш балкып, ай булып калкып, әтиең дә шундый изге теләкләрдә кала диеп ышанам. Бәйрәмең белән котлап, әниең, Илдар абыең, Миләүшә апаң гаиләләре, кода-кодагыйлар һәм барлык туганнар сиңа сәлам юллыйлар. Хөрмәтле Алия ханым, шушы матур теләкләргә кушылабыз. Бәхетле гомерләр, якты киләчәк телибез. Син туганда балакайым, яңа йолдыз кабынды. Әниең белән көттек без, бик озак шул таңны. Ничек синсез яшәгәнебез, бу якты дөньяларда. Син яңарттың бәхетләрне, Кылынчагым кыз балам. Кызым сине кояш үзе, иртәм торып уята. Керфекләрең арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла, байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала, чибәрлегең шул тиклем.
туган күннен туйыңаша сакладык жил дауылдан. Сине бүгін ұзатабыз үз аллы тұрмышыңа. Фәрештәләр канат кагып торсын башышларыңда. Тик бәхетләр, тик шатлыклар юлдаш булсын юлыңда. Кызым, сине кояш үзе иртән тұрып уята. Керфекләрің арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала чибәрлегең шул тиклем. Әниеңнең яшь чагыдай торасың күз алдымда. Аныкыдай карашларың хәтерләтә барсында. Горурлыкта, сагышта бар күз яшьләрендә безнең. Кайчан гына үсеп җиттең син колынчагым минем. Кызым, сине кояш үзе иртән тұрып уята. Керфекләрем арасында бар җиһан сулыш ала. Ялтыр ай сиңа омтыла байыштан таңга тиклем. Нурларын сибеп югала чибәрлегең шул тиклем. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Алда сезне бары тик яхшы хәбәрләр генә көтеп торсын. Алдагы юлларыгыз күңелле булсын, исән имин булыгыз.